Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә кунакка якташ язучыларыбыз Фуат Садриев, Ләбиб Лерон һәм Шәмсия Җиһангировалар килде. Biz инде мөслимләргә дан, мөслимләргә рәхмәт. Шулай дәвам итсеннәр һәм менә татарча сөйләшеп, матур итеп каршы алдылар бу мәктәптә дә, Тукай исемендәге мәктәптә дә. Сезгә исәнлек, саулык, илебез аяз булсын, илебез күңел булсын, тыныч булсын, безгә тынычлык кирәк. Укучылар кунакларны мәктәп территориясендә урнашкан ачык һавадагы китапханәдә каршы алдылар. Мәктәп бинасында кунакларга Тукайның туган тел җырына ясалган композициясын тәкъдим иттеләр. Мәктәбебез Габдулла Тукай исемен йөртә. Шуңа күрә укучыларыбыз бик теләп әлеге номерны тәкъдим иттеләр. Аннан соң кунаклар музейга уздылар. Музейебез Тел һәм мәгариф музее дип атала. Музейда кунакларыбызны, язучыларыбызны, бигрәк тә Шәмсия Җиһангирова, Фуат Садриев, Ләбиб Лероннарны музей тарихы белән таныштырдылар. Кунакларыбыз мәктәп музей белән таныштылар һәм шагыйрьгә 10 сорау дип исемләнгән проектта катнаштылар. Чара барышында кунаклар экраннар аша бирелгән сорауларга да, укучыларның сорауларына да бик теләп җавап бирделәр. Көзләр җиткәч мөслимемә килә бик шәп кунаклар. Язучылар һәм шагыйрьләр, белемле аксакаллар. Бу очрашу миңа бик ошады. Безнең танылган шагыйрьләребез кызыклы җаваплар бирәләр. Мөслимдә әдәбият һәм сәнгать көннәре тәмамланды. Районыбызга аяк баскан кунакларыбыз Мөслим хакында язылачак шигырьләре, әсәрләренә яңа илһам, яңа хисләр алып юлга кузгалдылар. Фәридә Гаентдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.